Hocalar, aman mısınız? Aş tağamlar salgan mısınız? Atlar yerlengen mi? Saban tuylar gelip gitti. Bulak hazırlangan mı? Tatar milleti kişilik jamiyeti tarihinde tiren iz kaldırgan kalıp. Onun gajayip gıybretli bay tarihi, bizde asırlarga suzulgan benihaya kıymetli maddi hem ruhi medeniyeti, görkem guruf gadetleri var. Bizning xalq iskitkeştiriş, işen, qaharman, keng көңелле xalq. Элек-элекtен азатлык сөйшәнлеге, кыюлыгы, кунакчыллыгы белән дан тоткан. Безне борынгы әби бабаларыбыздан ук килгән күркәм гадәт, кунакларга ачык йөз, сый-хөрмәт күрсәтү сыйфаты бизи. Зур мәйданда ак ашъяулык көтә үз кунакларын. Йөгерә тиздем әле бәлешен, кыймакларын. Әзерләдем ризыкларым күңел җылысы белән. Каклаган каз, кыстыбыйлар, зур казан белән пилмән. Ашъяулыгым сыгылып тора, тәмтемнар сый-нигъмәттән. Хуш килдегез, барысы да бүген сезнең хөрмәткә. Biz gajayip bay xalq. Çünki bizning buundan buunga көчеп килүче yola, guruf gadet, beyramlarыбыз, ruhi mirasыбыз бар. Туган үскән җир ул иң төп мирас. Дәвамында гомер юлының хезмәт, сәгадәт, хаят мәйданы ул иман шарты һәрбер буынның. Татарстаныбызда рухи кыйммәтләрне саклау, ныгыту, милли традицияларны торгызу максатыннан милли мәдәниятләр һәм традициялар елы дип игълан ителде. Сулар аккан кебек, шырлар, яллар үткән. Татар халкы бик күп тормыш сынаулары үтеп, бүгенге көнгә дә килеп җиткән. Гасырлардан гасырларга, буыннан буынга, әби бабайдан әти-әнигә, әти-әниләрдән балаларыбызга, үзебезнең бәйрәмнәребезне, гореф гадәтләребезне, йолаларыбызны югалтмыйча тапшыра алган милләт без. Һәр милләт үз җирлегендә барлыкка килгән һәм буыннан буынга күчә торган гореф гадәтләрен, кешеләрнең яшәү рәвешләрен, зәвыкларын сакларга омтыла. Тормыш көнкүрештә билгеле бер йолалар үтәү, гореф гадәтләрне тоту һәм бәйрәмнәр үткәрү барлык милләтләргә дә хас. Билгеле бер йолалар халыкны тулы кыйммәтле тормышлы итә. Biz бәхетле халык. Чөнки әби бабаларыбыздан килгән моңыбыз, җырыбыз, үз кыйблабыз, мәңге яшәр бәйрәмнәребез бар. Без җырлы халык, без моңлы халык, без чабышчы атлары, җилфер сөлгеле кылгылары, гармун тавышы чыңлап торган мәйданнары булган Сабан туйлы халык. Гасырлар үтеп тә үз төсен, үз ямен югалтмаган, заман җилләре кагылмаган бер бәйрәм бар. Ул да булса Сабан туйлар. Замана белән бергә кулга кул тотынып, Сабан туйлар атлый.
Сабан туйы гүрли, сабан туйы, алмағашын жырла сызғырып, хизмәт туйы дейіп гармуныңда сәйдәш кейін жібер сыздырып. Җилләре дә бүген әллә нинди, тантаналы, ғырур, серлеләр, шул җилләрдә уйнап җилфердиләр, милли бизәк шиккән сөлгеләр. Турда турсын тәмле бал шәйләре, чәчәк бәйләмнәре, җәйгәме, шак катырып Рәсәй халыкларын, шаугыр килә татар бәйрәме. Күтәрелсен аулым, ул яшәсен, иләр салсын уңган уллары, тик ямләнсен кабат, тик яшәсен, гөрләп үтсен сабан туйлары. Кайтсыннар иде туганнар да, төрле өлкә, төрле почмактан, куансыннар иде тугайлар да, бер
Мөмкин түгел авылым оҗмактан, гөрләп торсын мәйдан җыр биюдән, моңлы җырлар җилдә таралсын, ләззәт туйсын һәркем һәр бәйгедән, милли бәйрәм җирдә танылсын. Төрки җырдан килгән бәйгеләрдә көч сынарсын ирләр, егетләр, чиккән сөлге билгә бәйләгәндә, үтәлсеннәр изге теләкләр. Баганага менеп сулар ташыйк, ямендәрләр белән сугышыйк. Тик онытмыйк дуслар, ат чабышы, Сабан туйның күркәм йөзек аша. Чабышта яисә көрәшләрдә катнашсыннар иде үсмерләр, тамашага килсен кәләшләр дә, ташып торсын милли төсмерләр. Гореф-гадәтләрне саклап калыйк, Сабан туйның рухын бергәләп, рәхәтләнеп бер ял итеп алыйк, Сабаннан соң көнен билгеләп. Тәмамлансын язгы чәчүләр дә, бер көн яшнәп авылың яшәрсен, тәмле бәлеш пешсен чәк-чәкләр дә, милли бәйрәм мәңге яшәсен. Милләтләрне берләштереп үтик, бердәм булыйк, бер җир баласы. Милли рухны бергә дәвам итик, әби-бабайларның мирасын. Юк, үлмәсен авыл, ул яшәсен, елда үтсен Сабан туйлары. Күтәрелсен генә һәм яшәрсен, кайтсын әйдә кызлар, уллары. Сабан туй һәркемнең көтеп алган очрашу бәйрәме. Элек-электән барлык кардәш ырыны, читтә яшәүче милләттәшләрне, дус-туганны очраштыру мәйданы булып тора. Ел сайын туен уздыра, бер дә картаймый Сабан, күпме язны җәйгә дәшеп, өйләнә бара һаман. Туйлар агач, көмеш була, күп яшәгәч алтын туй, елда яңарып торганга исеме гади Сабан туй. Милләтебез бәйрәмендә күп игенче мактала. Эштә, көрәштә бер тигез, батыр даны яклана. Булачак уңыш өметтә халкыбызда зур мәҗлес. Борынгыдан безгә килгән гореф-гадәт бик газиз. Сынаша, димәк Сабан туй бүген. Авылларның уңган халкы ял иттерә күңелен. Атлар чаба, туплар ұша. Эх, күңелле Сабан туй. Сабан туй исемле бәйрәм шын туйларга таман туй. Котыкка башын тыкканда кемдер акча эзләнә. Җиңүчегә йомырканың бер үзенә 100 дәнә. Сабан туйлар гөрләп үтә, татарларда җәй туйы, һәр уйыны, һәр мизгеле сагындырган ел буя.
kuşağında, tuğanlar dostlar jıyıla tabiat kuşağında. Saban turi jeynin matır şağında, tuğanlar dostlar jıyıla tabiat kuşağında. Karşılarla her bir yılda nasip bulsun beyremli, sırıp adet yuva birişe ütelik saban duyma. Saban turi jeynin matır şağında, tuğanlar dostlar jıyıla tabiat kuşağında. Saban turi jeynin matır şağında, tuğanlar dostlar jıyıla tabiat kuşağında. Tuğanlar dostlar jıyıla tabiat kuşağında. Tuğanlar dostlar jıyıla tabiat kuşağında. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu muhterem bin kardeşlerimiz, koytkan konaklar, milletteşlerimiz, bizlerge Allah'ın rahmeti, selamı ve bereketi bulsun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Hürmetli rayondaşlar, konaklar, sizin için ko'ngildan da zo'r bayram bilan Sabanto'y bilan. Endi bu milliy bayram bizning xalqimizning kutib olgan zo'r bayrami. Bu bayramga bizning butun xalqimiz o'z ishlarida, vazifalarida yaxshi etib o'tab, shu bayramda shirashib, fikrlashib, o'ynab, motor etib turmush etalar. Bizning rayonimizdagi butun o'ngishlarimiz sizning tirishligingiz orqasida ham endi xalqimiz bütün milli o'zimizning o'yinlarni, biyularni, bayramlarni saqlab qoldirib, ham endi mana bu Sabanto'yda o'zlarini sinashib, kim narsa bildira ola, ham endi kim yorisha olarini ko'ngil berib qarovda, kelajakda da birga motor etib ishlarga yotsin, bo'lganni egiligini ko'rgaysin, dunyo tinchligi bilan ko'rsin. Endi bizim bugungi kunda jigitlarimiz o'z vazifalarini titirganlar bitirsa isen sog' aylanib qayta ko'rsin. Alarga ayrim rahmat, ham endi alarning oilalarına sabırlık. Biz birga endi kelajakda da dunyo tinch bo'lib, shu bayramlarda ishtirok qilsin. Bayram bilan bitiringizda.
Aferin. Mınday ağır tağı da ibet yava. Gel. Hop! Ana şulay. Hayırlı gün, isenmisiz? Yaratkan Soba rayonu halkı, şuşu yaklarını yaratıp, sağınıp koytkan kunaklar. Biz sizni şın көңілібізден Bulgar Radyosu isiminden, irtengi şey tapşırу isiminden selamlıyız. Her barşağızga da şuşunday matur jirlikte, kuanıp, şatlanıp yaşaular yazsın deybiz. Endi Sobaga şınnan da siyinip kildik. Çünkü Soba talantlı hem halk arasında, respublika arasında hem Россия күләмендә шушындай от казанган халкы белән, тирлекчеләре белән, үзешчәннәре белән дан тота икән. Бу чыннан да хөрмәт, ихтирамга лаек. Булгар радиосы оештырган Җырла милләт, Җырла республика һәвәскәр башкаручылар бәйгесенең 2нче сезонында җиңү яулаган Соба районы Яулаштау авылыннан Ринат Шамилов бүләкләнә. Hürmetli rayondaşlar, hürmetli Bulgar Radyosu hizmetkarları, şuşulay zorlağanınız, hürmetleriniz için sizge şın köңілден rahmet eytem. Alğa tabadağın sizin bilen birge bulurga yazsın, halkın bilen birge bulurga yazsın, sizin bilen ömürge oralaşıp yaşarga nasip bulsun. Zor rahmet barağızga dağın. Devlet ansamblı kadar dostlar, beyler
Naq savalar şavni qarab. Sen biyedin mi şov? Hazır sizni merkezimiz Qozondan kelgan qonağımız Safiyullin Marat Adib olna beramiz. Aydagiz, rahim etasiz. Уважаемые татарстанцы, дорогие друзья, сердечно поздравляю вас с замечательным татарским народным праздником Сабантуй. Как символ пробуждения природы, восхваления созидательного труда земледельцев, хлебосольства и гостеприимства нашего народа, бережно передаваясь из поколения в поколение, праздник стал истинным олицетворением наших самобытных обычаев и духовного наследия. Сабантуй по праву является любимым и долгожданным праздником всех татар и жителей нашей республики. Он был и остается местом встречи представителей разных национальностей и вероисповеданий, создавая особую атмосферу дружбы и взаимопонимания между народами. В год национальных культур и традиций праздник способствует сохранению и развитию этнокультурного многообразия нашей республики. Праздничный Майдан прежде всего чествует всех работников сельского хозяйства. Благодаря их самоотверженному труду успешно завершена посевная кампания, заложены основы будущего урожая и продовольственного благополучия Татарстана. Сабантуй придет нам особый настрой, вселяет силы и уверенность в завтрашнем дне. В переломные времена еще острее ощущается необходимость укреплять наши традиционные ценности: любовь к родине, семье, уважение к старшим, почтительное отношение к родному языку. Пусть замечательный праздник подарит прекрасное настроение, бодрость и оптимизм. Доброго здоровья, счастья и благополучия вам и вашим близким. Байрам белән сезне, с праздником! Bayram bilan zo'r rahmat sizga. Сабантуй мәйданында иң хөрмәтле, иң мактаулы урын әлбәттә Сабан батырларына. Икмәккә нигез салучы кыр батырлары һәр вакыт мактауга лаек. Милли бәйрәмебезне тәбрикләү тантанасы белән дәвам итик әле. Һәм көчле алкышлар астында мәйданга алдынгы кыр батырларыбызны чакырабыз. Hürmetli Fəhim Əfəndi, Saba qırlarından jiyib alınğan igindən pişirilgən ikməkini жетекçilərimizə tapşırığınızı sırıyız. Sizni Tatar halkının zor büyük bayramı Sabantuy bilen tebrik etem. Sizge sağlık, selametlik, kırıştaynık tileyim. İllerimiz tınış bulsun. Şulay birge yaşarga yazsın. Mına bu yıl 20. yılının negiz saldık. Allah'a şükür İsen sağ jivalarga yazsın. Reis Nurgaliyeviç, Şayxuliç, sizge büyük zor rahmet. Şulayttırıp bizni işleytkeni sügüsün için sizge şuşu ikmekte ağız iterge. Rahmet yağsın şuşunday matur izgi sizleriz için. Sabantuyımızın en görkəm mezgilleri Saban batırına hürmet bilen Sabantuy təkəsin tapşırabız. Aydagiz rahim etip kabul etip alığız. Aydagiz kişirek etip alqışlıq Ali qadirli dostlar.
Исмаилов Дамир Хамид улы, шәхси эшмәкәр. Халиков Радик Ясауи улы, Халиков крестьян фермер хуҗалыгы җитәкчесе. Камолова Рәмзия Ирек кызы, Сабы муниципаль районы җир һәм мөлкәти мөнәсәбәтләр палатасының баш белгече. Әйдәгез әле бергәләп истәлек фасылын açабыз. Татарстан Республикасында Милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы уңаеннан Милли кием фестивале үткәрелде. Әлеге фестивальдә гаилә ядкәре номинациясендә гаиләдә буыннан буынга күчеп, кадерле истәлек булып сакланучы барлыгы 54 баш һәм аяк киемнәре, күлмәкләр, хатын-кыз бизәнү әйберләре катнашты. Милли гаилә номинациясендә 10 гаилә, милли кием милләтемә тугрылык ул номинациясендә 95 кеше катнашты. Чын күңелдән котлыйбыз. Хөрмәтле Сабан туйыбыз кунаклары, менә әлеге фестивальдә катнашучы гаиләләрне һәм инде менә шушы милли кием кигән кешеләребезне сез мәйданыбызда күрә аласыз. Шуңа күрә әйдәгез әле игътибар белән үзебезнең милли киемнән киенгән шушы күркәм гаиләләребезне күзәтик әле. 2022 елда район хуҗалыклары арасында игенчелек һәм терлекчелек продукциясе җитештерү һәм сату буенча югары күрсәткечләргә ирешкән хуҗалыкларны, авыл хуҗалыгына хезмәт күрсәтүче, авыл хуҗалыгы продуктларын эшкәртүче, төзелеш, газ, юл төзү һәм ремонтлау оешмалары җитәкчеләрен тәбрикләүне башлыйбыз. Мәйданга, пьедестал янына рәхим итегез. Яшьләр, чабабыз, жүгерәбез инде шушы уенда катнашырга. Инде безнең Сабантуй бәйрәмен әтәч куып тоту ярышы белән башлап җибәрәбез. Давай! Киттек! Ора качмый ул. Давай! Тотабыз, кызлар! Тоталар инде. Оп! Әтәшнең яшисе килә. Әтәш китте. Бар безнең җиңүче. Рәхим итегез монда. Көчле алкышлар. Итак, барыбыз да дуслар әзер. 1 2-3 Gitti! Hop! Üstelerini güne jimirməgiz. İndi bir ateşe tuttular. Əfərin. Sizde de tuttular mı? Все. Alkışlar dostlar, bizim iki ateşi de tuttular. Bravo.
Ürüm itken şıklı ülenlerden Jilitendirip şabatları Saban tuyuğa hizmet beyramine Aşık ağlar yaşı kortları Saban tuyular gürli saban tuyular Jırla biye güngel aşuyuna Var bit hakkın senin tuğan halıkım Yolli terge hizmet tuyunda Saban tuyular gürli saban tuyular Jırla biye güngel aşuyuna Var bit hakkın senin tuğan halıkım Yolli terge hizmet tuyunda Meydanlarda keşsini batırlar Kümellerden sızlatalyanar Jırmıngını ağla tire yok Eteş şalakı yumalaylar Saban tuyular gürli saban tuyular Jırla biye güngel aşuyuna Var bit hakkın senin tuğan halıkım Yolli terge hizmet tuyunda Saban tuyular gürli saban tuyular Jırla biye güngel aşuyuna Var bit hakkın senin tuğan halıkım Yolli terge hizmet tuyunda Jırlı saban tuyunun yazgı turgayı Buğunlardan buğunlarga küşüp Gürlep yaşı saban tuyuları Saban tuyular gürli saban tuyular Jırla biye güngel aşuyuna Var bit hakkın senin tuğan halıkım Yolli terge hizmet tuyunda Saban tuyular gürli saban tuyular Jırla biye güngel aşuyuna Var bit hakkın senin tuğan halıkım Yolli terge hizmet tuyunda
dus işlerim, isen misiniz tuğanlar, isen misiniz güzü yaşlarım, sizni sağınıp tulğanlar. Sabantuy meydanı sağmı basıp qırlarım, Oldabay uğuşlar tilep sizning işin jırlarım. Sabantuy yaşlık jırları, Sabantuy hizmeti yılları, Sabantuy şatlık küngülüde, Sabantuy jırlıyız birge, Sabantuy yaşlık jırları, Sabantuy hizmeti yılları. Готовы? Внимание, марш! Şulaytır bizning. Savigaz komandası birinci orunda, Züfer komandası ikinci orunda, üçüncü orunda bizim Ütürnes komandası. Üterip sağlık sağışını Xuday şulay iretken, Sabantuy yaşlık jırları, Sabantuy hizmeti yılları, Sabantuy Bir bal vakit, bir bal vakit. Şulaytırıp işki oldu sebebi bilen hayırlı niyazımı yolladı. Kamil Başbatır yarışmırlar arasında. Sava yigiti Başbatır, maladesini. Mine size 63 kilogram. Şak kattırdın benim barık kişini. Hoppa! Şistaşını Zakirov Gülüz 2023 yıl Sabantoy'un baş batırı. Simitler var mı? Şiyemiz mi? Simitler var mı? Tırını şiyerge. Biz atını şiyerge batırını. Hırrı! Sabantuy yaşlık jırları, Sabantuy hizmeti yılları, Sabantuy şatlık küngülüde, Sabantuy jırlıyız birge, Sabantuy yaşlık jırları, Sabantuy hizmeti yılları, Sabantuy şatlık